Хайырлы сәгатте, хөрмәтле минем туган тел телеканалының сер дип тапшырган тамашачылары. Эфирдә янәдән мин Роза Хайруллина тапшыруның авторы һәм алып баручысы. Хөрмәтле дуслар, без сезгә янәдән чын күңелдән мега шәп, кызу тамашадан репортажны эшләргә керештек. Кемнекендә дисезме? Үзебезнең Башкортстанныкы. Республикабызның атказанган артисты Элвин Грей Радик Юлляшинның Уфадагы концертына репортажны без сезгә эшләргә керештек. Шуның өчен дуслар, безнең белән бергә булыгыз. Бүген айруша кызу, айруша энергиялы һәм айруша шәп булачак. Короче, как подписать? Снимаем. Эй, покажи. Фотосессию. Покажи, что ты делаешь. Когда забыл микрофон. Покажи. Кому? Покажи. Нет. Ну ладно, не хочет. Ну, как подписать? Когда берешь после концерта, Вторая. Нет, когда убегаешь от чего? От изи. Безгә монда рәхәтләнеп игездә кебек булыгыз. Кемнәр белән аралашасыз килә, шулар белән аралашыгыз. Нәрсә эшлисегез килә, шуны эшләгез диделәр. Менә мин кызлар янына якынрак утырасым килә. Әле саумысыз, хәерле кичләр кызлар. Менә үзен тере килеш күрәм. Тотып та карыйм әле Радик Юлляшинның тормыш иптәше, хәлә җефете Инзилә. Сәмсез. Инзилә, син татармы, башкортмы? Татар. Кайсы яктан син? Әйдә әле без синең турыда безнең тамашачыларга бик кызык бит инде. Элвин Грейның тормыш иптәше кем ул, нинди ул? Кайсы телдә күбрәк сөйләшә, нәрсәләр белән шөгыльләнә? Бөтен нәрсәне дә ачыклап китик әле, ярыймы? Репетиция башланганчы. Син үзең кайсы яклардан, Инзилә? Мин Удмуртия ягыннан, шәһәрем Ижевск. Ижау. Шуннан Радик Юлляшин ничәнче елны күзәтә башладың инде? Ой. 19-нчы ел бугай. 19-нчы. Менә гомумән беренче тапкыр кайда күрдең, кайда ишеттең аның турында? Мин аны белә идем. Без наверное, вот точно әйтә алмыйм, но 5 ел, наверное, без белән таныш идек. Без белән күрештем беренче тапкыр Казанда. Без килгәне кунакка, мин балалар карап эшләйдем. И шул гаилә белән Казанга килеп ял итәргә, аларга кунакка кергән идек. И шунда уже байтырып сәлам дип таныштык и все. А потом 18-нче елда ул Ижауга килде концерты белән. Шунда тоже игә мин эшләй торган yerдә килгән кунак итеп. Шунда таныштык уже. Нык итеп. Блай, конечно, бик нык общаться итмәдек блай. Җиңел генә. А потом уже 19-нчы елда менә шулай сөйләшә башладык. Социаль ничегәдәй. Үзең беренче яздыңмы, әллә ул яздымы сиңа? О, язды. Әйдә күрешик дидеме? Свиданиялар. Юк, свиданиялар булмады. Мин гел булышай, да кайтып китә идем өйгә, потому что мин икенче җирдә эшләйдем. Миңа иртән торырга кирәк иде. И шунда инде у меня гел, әйдә кал, без белән утырып ал, сөйләшик дип яза иде потом. Потом өйгә кайткач, мине походу югалта иде, син кая киттең дип SMS килә иде. Вот шулай вот. Менә гомумән Радикны беренче тапкыр тере килеш әйме күргәч, синең менә күңелеңдә нәрсә, менә йөрәгең дип тибә башладымы, нинди хисләр кичердең син? Ой. Менә әле утларда Инзиләнең хисләрен күрсәтә күрдегезме, дуслар? Беренче хисләр ул, наверное, минем уемда булгандыр. Нигә алмыйм арттан йөри дип. Ул ниндирәк уй булды соң? Шундый йолдыз, нигә инде минем арттан йөри? Әллә инде. Ну, нигә инде минем арттан йөри? Бу бик каты, теге йолдыз моның белән йөреп булыр микән дигән кебек булдым. Идем йолдыз икәнен, и мин теге бик уялчан кыз булганга, наверное, уялайдым килергә, сөйләшергә, потому что аның кырында бары күп кызлар. И, конечно, беренче вакытны булды уйлар, нигә минем белән сөйләшәү, нәрсә кирәк микән дип. Но потом уже общаться итә башлагач, уже икенче уйлар башланды. Нинди әйбәт, җиңел, обычный малай икән күренде. Вот. Шундый ул. Үзебезнеке бит ул, безнең Башкортстаныбызныкы. Тапкыр кергәч ала әйтмисең бит.
барыбер социальныйларында күреп, икенче төрле күренә ул. Вот, шуңа күрә шулай. Димәк, сәхнәләрдә, экраннар аша Радик синең күзлегеңнән алып, ул эрерәк шундаймы? Шундый менә ничек дип әйтим инде, йолдыз, тормышта гади, рәхәт, шик, үзебезнең Радик Юлякшин. Шулай, дөрес. Үзебезнең ул нәкъ шундый Черниговский бит ул. Рәхәт аның белән аралашырга һәр вакыт, гади. Аның белән любой темага сөйләшеп була рәхәтләнеп. Синең белән дә шулай икән, Инзилә. Менә нәкъ синең фикереңне хәзер тамашачыларга әйтеп китәсем килә. Мин дә сине социаль челтәрләр аша күзәтеп киләм. Безгә бит инде кызы Радик Юлякшин тормыш иптәше кем ул, нинди ул, нәрсәләр киергә ярата, нәрсә белән шөгыльләнә, ниндирәк постлар яза, ниндирәк темалар аның күңеленә якын. Һәм мин сине ничектер бер төрле эрерәк кыз дип күз алдына китерәм. Нәлем әйтәм, ничегрәк булырмы икән синең белән гамәлләр корырга дип тә уйлап торайм бер шулып. Син дә бик рәхәт гади кешесең икән. Монда инде сәхнәләрдә репетиция мизгелләре бик кызу башланырга тора, дуслар. Үзегез күреп торасыз инде Элвин Гринның, аның Элвин Гринча инде. Уңда да, сулда да монда колонкалар, аппаратура, утлар, монда үзегенә инде бии чыгышлар ясаганда бер үк кенә син исән сау гына йөрсен инде мондагы проводлар, монда җыр сүзләре. Барсы да бүген безнең бөтен Рәсәйнең баш каласы артистларының чыгышыннан да көчрәк һәм инде күңеллерәк, шәбрәк булыр дип уйлыйм, чөнки Элвин Грей ул замана белән бергә атый һәм аның концертлары концертлар түгел, алар шоу. Сәгатьтә сәлам сиңа Радик дип дәшәбез. Сәлам. Гомумән сиңа менә Радик дип әйтү ошый моны карак, әллә инде Элвин дип дәшергән. Әлбәттә, мин вот даже туган тел башланганда бергә эшләгәндә, мен беренче көндәрдә беренче тугандан бирле туган тел белән бергә, шуның өчен унда Радик булдым, хәзер дә Радик. Шуның өчен Радик. Башкортстанда булганда всегда Радик, короче. Чит төбәкләре Элвин дип әйтергә инде сиңа. Менә Татарстанда күптәр минең Радик дигән исемне белмәйдәр дә. Бүтәнләй, о, Элвин Грей. Мәйдәм, һез минең исемемне вообще беләгезме по паспортум? Элвин мәйдәм, юк, мине Радик. Балалар говорит, ты меня обманываешь, говорит. Үзебезнеке, Уфабызныкы, Черниковский, Радик Юлякшин. Әйе, даже беренче концертыбызды без, кстати, Черниковка бистәһенә башланак. Һәм инде мона адактан инде дворец молодежьга күчтек. 4нче көн бүген. Я кричу, что я там. Башка пустая, я один такой старый, кого тебя не дам. И так торчал, я кричу, что я там. Если я тебя не буду так в автомобиле, я кричу тебе, самый лучший трек, самый белый снег. Элвин Грей үзебезнең Радик Юлякшин бу ел үзенең туган көнендә шундый зур матур вакыйга оештырды. Хәзер ул аны үзе сөйләп китәчәк. Әйе. Ул хәйрия концерты уздырды шушы безнең яшьләр сараенда. Радик, бу идея синең үзеңә килдеме? Сиңа кемдер әйттеме моны? Үзең нинди хис кичерешләр кичердең бу бәйрәмнән соң? Юк, асан әйткәндә ул электән инде бар ине.
Мына пандемия, Кыргызстанга каршы пандемия килеп чыкты инде. Шул вакытта менин шул идея килеп чыкты. Но яра бер ел үтүп китти. Аллага шүкүр, исәнбез. Бараңа исәнлек теләйм, авырмаган. Һәм инде һәр үземнең туган көнемдә мин ошондый концерт оештырырга булдым. Хайра концертын бүтә балаларга, бүтә килә алмаган балаларга, килә алмаган халыкка, чөнки алар асын әйткәндә бик тә күп. Менә бүгенге концертка бәлки улар килә алмас иде. Но мин үземнең туган көнгә ошондый бүләк эшләргә булдым. Үземә түгел, халыкка. Вот үземнең халыкка кем инде Кыргызстанга каршы килә алмай. Һәм инде картайганчы җиклем 17 май шундый концерт булачак алар. Димәк, син шулай сүз бирәсең, һәр елны үзеңнең туган көнеңдә үзебезнең шушы башкалабыз Уфада концерт оештырачаксың. Әлбәттә, һәм инде бәлки Уфада гына түгел, бүтә төрле калаларда, но ул хәйрия концерт булачак алар. Радик, синең тормышыңда чынлап та озак мәлләрдә бик матур, зур вакыйгалар. Без инде синең белән 2 ел элек аралашып киткәник, анда да син өйләнмәгәнең. Радик, сиңа нинди кызлар ошыйсың? Холостой инем дә. Беренче тапкыр Инзиләне күрү белән беренче күрүдән гашыйк булдым дигән сүзләр. Беренче минуттарда мен әйтәм, вау. Вот это да, тинем дә ишә бетте, короче, баш китте. Баш все менен югалды. Баш инҗелеле булдыла койды. Алар мен тагы бер ел урап Россия булып гастрольгә йөреп килдем. Башым калды, мин гастрольдә кире килдем дә, уже үземнең башымнан бергә алып кайттым уже. Шулай. Димәк, бу бер күрүдән гашык булды, теге любовь с первого взгляда. Чынлап та шундый мөхәббәт була икән ул. Без ярда гына түгел, ул ысын мәгънәдә шундый хәлләр бар. Ул минең мәндә шулай килеп чыкты, яраттым, все, бетте. Гомумән Инзиләнең йөрәген яулап алырга авыр булдымы? Әллә инде шундук җаваплы хисләр тойдыңмы син аның күңеленнән? Сен әйткәндә сразу булманы ул беренче тапкырдан. Беренче мин үзем әйтгәнә скромный егет. Сразу әйтә алмыйм бит. Әйдә, кайттык дип. Яйлап кына, майлап кына бүләкләрне итеп, былай тегелә. Оның ул әйтәйне, әле миңа әйтә. Ну, рус әйткәндә гөр. Чон ко мне пристал? Что это бирейник? Уже бер ел үтте, опять бер елдан соң килдем дә тагы әйтәм. Инҗилә һинме бик охшаң, китте барды, там. И все. Все, менә күпме көткән мәхәббәте бит инде Радикны. Мине аңламаслар, минем графигыма беркем дә түзә алмас, кем минем белән яшәсен дип тә әйткәләгән чаклары булгалады. Шулай, түзәме инде Инзилә синең бу графигыңны? Түзә, син әйткәндәй, мин шул ягына карап хайланым, чөнки ул әйткәндәй гилдә көтүп алган кеше булырга тиеш, гилдә аңлай торган кеше булырга тиеш, без ревности булырга тиеш, чөнки үзе белеп торган. Һәм инде уны күреп, мин тоже былай тоттым да, килдем дә, алдым да, киттем түгел бит инде. Тоже уйлап, карап, матурлап кына һөйләшеп, аралашып, уның уйларын тыңлап, ул минең уйларымды тыңлап, шулай бер-беребезгә килешеп, һәм инде башланды. Хөрмәтле Сер итеп кенә тапшырган тамашачылары, без инде әлбәттә һәр вакытта гримеркларга кереп, киемнәрне тутып, карага, хакларын сорарга яратабыз, әйме. Менә Радикның чалбары. Менә хәзер бит инде шундый мода, әйме. Бер ягы бер төсле, бер ягы бер төсле. Өске киемнәрне шулай тегәләр. Менә Радикның шундый чалбары инеп тора. Менә джинсовый куртка, монда футболкалар, монда инде, ну, Радикның шундый үзенә генә хас стильгә туры килгән киемнәр. Менә соны миңа бигрәк аеруча ошый, шундый матур төсле, монда инде чалбарлар. Гомумән, дуслар, без сезгә тапшыруда инде тырышырбыз Радикның һәрбер шушы киемнәрен киеп чыккан чыгышларын күрсәтергә, шуңа күрә аерылмагыз, ярыймы? Бик шәп, бик кызык булачак бүген. Үземә дә шундый рәхәт монда, дуслар. Чөнки Радик белән аралашудан ниндир рәхәтлек аласың, ниндир җылылык аласың. Шундый рәхәт кеше инде ул, Аллага шөкер. Нет.
сәхнә артында дуслар монда шундый креатив образы артистларыбыз йөриләр. Менә карагыз әле, ярты як башындагы чәче алт өстә, монысы менә шундый нәрсә төсе дип әйтергә микән моны, цвет мятыйдыр бу, әйме теге. Шундый матур яшькелтем төс. Һәм инде бу кызның исеме була Ами. Ни өчен Ами? Әйдә сүзне шуннан башлыйк әле. Ами, у меня фамилия Амирова. Вот, беренчедән. Икенчедән, Ами — это женское японское имя, переводится как лучший друг, по-моему. Сез үзегез шушы исемне алдыгызмы, әллә инде ничек кемдер тәкъдим иттеме? Ами булырга. Мин как бы предложила, и все согласились. Все, барсы да, менә әйдә аңлатып китегез әле. Гомумән Элвин Грей төркемендә сез күп кайчаннан бирле эшлисез. Ничек килеп эләктегез? Эшлим чуть больше года. Вот. Радик белән интернетта связались, и я рассмотрела предложение, приехала с ними, пообщались на тему сотрудничества, и все вот так завертелось. Демәк, сез аңа үзегезнең җырлый белүгез турында яздыгыз, әйме җырыгызны җибәрдегез, һәм ул сезне үзенең төркеменә эшкә чакырды. Без аның белән уже, давно знакомы, он как бы знал то, что я пою, вот, и как-то в один день он мне написал в Инстаграме, вот, что они планируют сольный женский проект, и что вот хотели бы меня видеть в этом проекте, вот, и мы потом встретились и обсудили все детали. Шундай җылмайып кына тора әле, Радик. Хәзер бит 2 минуттан сәхнәгә чыгасың. Нәрсә хис итәсең? Нинди кичерешләр? Минем һәрбер сыгыш алдан каушайм инде. Йөрәгемдә тык-тык-тык-тык. Завсех переживаю, чтобы все было нормально. Видишь, бөтенен аңлатып торам. Потому что серьезно, халык күп. Дугалар укыйсыңмы, теләкләр телисең? Мин менә сыгыр алдынан минем үземнең дугам бар. Вот мин даже һидгәнем бар. Бер вакыт дуганы онытып сыккайным. Я музыка хунды тагы ниме кадәр килеп сыкты. Вот укындым нәгәттер. Но уже вот дур сәхнәгә чыга башлаганда мин инде сыгыр алдынан обязательно дуга укып сыратыш. Чөнки укып сыкмаган биш бетте концерт. Всё. Бетмәде, әйдә дугаңны укыды. Без сине изге сәгатьтә хәйрле нияттә дибез. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Hürmetli dostlar, Elvin Grey'nin konserti менә шулай бик кызу, бик мощный башланып китте. Сезгә барып җитәме бу энергия, дуслар? Көч, энергия, мощь. Барсызлар сезнең өчен Elvin Grey'дан әлбәттә. Падает звезда, так похожая на сон. Һәр вакыттагы шаинде Радик Юлакшның төркемендә аның бер туган апасы Регина. Регина, сәлам, хәерле кичләр сиңа. Һаумыһыз? Ничә ел дәвамында син хәзер Радик ташыйсың инде? 4-нче ел китте уже. Арымадыңмы әле? Юк, мин охшай. Һәр бер концертта әйме, әзерлек эшләре, оештыру мәсьәләләрендә кайберләрен син шешәсең бит әле, шулай бит. Гөл ирләр арасында әле карап торам, субханалла, бер хатын-кыз килеп чыккан, шоу гәйләнеп тә киткәнсез Инзилә белән. Менә Инзиләгә килгәндә, хәзер бит инде чынлап та синең бер туган энекәшең өйләнде. Хәзер аның янәшәсендә
Аның тормыш иптәше бар. Ничегрәк кабул иттең аның бу адымын? Бекайват приняли к себе как свою. Ничексең менә сиңа карап торуга, син бит инде бары тик күз алдына китерә торган булгансың, менә Радика шундыйрак, тормыш иптәше кирәк дип. Инзилә менә синең үзеңнең шәхсән уйларыңны, күз алуларыңны акладымы? Әйе. Нужна была как раз шундай молоденькая, хорошенькая, красивенькая. Вот. Менә холкы буенча Инзилә синең өчен ниндирәк кеше ул әйтәләр. Менә синең күзектән чыгып, Ну, спокойная бик. Бикте. Радик кергәннән Радик бик карап йөри, әйберләре бик чиста. В общем, хәзер мин әйберләрне юмаем, ул гына бик эшләй. сиңа рәхәт җайлы эшкәме дәйме? Әйе. Үзең Регина, без ишетеп киттек, син әле безнең Уфа шәһәрендә үзеңнең салоннарыңны ачып җибәргәнсең, без моның белән. Сине әлбәттә бу вакыйгаң белән тәбрик итәбез. Үзеңнең шәхсән тормышыңа кияүгә чыктыңмы, чыгырга җыйнасыңмы? Юк, сыкманым, но без бергә яшәйбез. Егет бар, все нормально. Ул егет дигәннәр шушы төркемдә үк Семен абзыкай бугай бит инде. Без белеп торабыз. Беләбез инде, без бит күзәтеп торабыз менә бит нинди 2 ел дәврендә күпме яңалык. Радик Юлакшин үзендә һәм аның якыннарында без бик шатбыз әлбәттә, барыгызга да бәхетләр телибез, гаилә иминлеге телибез. Һәм инде Радикка бүгенге көндә әйтәсе килгән 3 ныклы төпле киңәшең. Советы? Да, именно менә такие мощные, такие прям вот сильные. Самое главное это терпение. Вот это, не знаю, это от всего сердца, я именно терпения я ему желаю. Чтобы было более спокойным, потому что иногда булып китә ул аның теге, ну, всякое бывает же. И, не знаю, любви, побольше любви ему, и все. Ой, рәхмәт! Радик Юлакшин миңа багышлап җырлый бит бу җырны, дусларым, сез ишетәсезме, сез күрәсезме? Роза Гөлкәем дип Уфа сәхнәләреннән миңа атап башкарыла бу җыр. Мин шундый бәхетлемен, дуслар! Роза Гөлкәем! Я балдею! Я люблю тебя! Дело в том, что Элвина Грея я люблю с самого-самого детства, и как бы он до сих пор остается моим кумиром, и поэтому я не могу пропускать его концерты. Радик, ты лучший. Радик, мы тебя очень любим. Очень. Любим, целуем. Радик, ты лучший! Изилә, гомумән менә Радик сәхнәгә чыгар алдыннан ниндир теләкләр әйтәсең, аңа дугаларыңны укыйсыңмы, ничек итеп юатасың, ничек итеп аңа көч, илһам бирәсең? Давай, әйт. Юк, бер сүз дә әйтмәйм, ул үзен настраивать итеп сәхнәгә чыга. Менә буламы концертлар барышында бит төрле мизгелләр була, орыбрак китәйме, я берәр чыгышыннан чыктыр, кызып килеп керә, гримеркага аны тынычландырырга кирәк. Андый вакытларда нәрсә эшлисең? Буламы гомумән андый вакытлар? Әйе, буладыр. Пока булганы юк, но может буладыр. Син хәзер мондый йолдыз белән барысына да әзер булырга тиештер инде, Инзилә. Әйе, шулай. Вакытта просто шәм гына булырга кирәк просто. Тимәскә кирәк ул. Гомумән Радик, менә мин син ничә дәврендә синең иҗатың артыннан, үзең артыннан күзәтеп киләм дә, син гомумән кыза беләсеңме? Беләм, ой, не надо меня тут. Это опасно. Ниндирәк икән ул Радик кызганда? Гомумән озак ачу саклыйсыңмы кешегә? Ана уже вот ана ашап торган егеттән һорагыз әле. Сорыйбыз барсыннан да. Була инде ул. Эштә һәрбер кеше белән булырга тиеш. Өйдә мин икенче төрле, эштә икенче төрле. Сине менә ачуыңа нәрсә чыгара? Нинди вакыйгалар, нинди хәлләр синең ачуыңны китерә? Когда все не по плану идет. Вот, договорились, сделали. Не договорились. Әйттең, эшләнең, шулай булырга тиеш. Син үзең тормышта гел шулаймы? Менә син кешегә берәр нәрсә әйткәнсең икән, сүз биргәнсең икән, син шул сүзеңдә торып вакытында шуны эшләп, бөтен нәрсәне шулай үзең башкарасыңмы соң? Ну, улай эшләргә тырышам әлбәттә. Улай булмаһа, бәлки шундай эшләр дә булмас иде. Чөнки
Әйттің өзіңе эшләмәң. Өзіңнең пландарыңды қойдың, шул пландарға добиваться иттің. İşte, olay bulurға тиеш. Olay bulмаға, кеше орында тик тора. Кешеге атларға керек алға. То есть даже үземә үз бирәм. Радик былай эшләргә керек. Значит, эшләмәң, все, бетте баш. Радик бармы әле синең бүгенге көндә менә үзеңдә ниндидер кабул итмәгән сыйфатың? Кайсы хокукның кайсы ягы әле сиңа ошап бетми, син аның өстендә эшлисең, үзгәртергә телисең, бармы синдә шундый сыйфат? Спорт. Спорт белән шөгыльләнергә иренәсеңме? Вообще хәл юк. Хәл юк, тим вакыт юк. Хәл юк. Азын вакыт юк та. Вроде бы вакыт бар, но нету. İskender, seni biz Яңамың проектida жеңуің белән әлбәттә тәбрик итәбез, әйме? Син үзең көткәнеңме бу җиңүне? Бик тә көткәнем, бик тулкыландым финал булганда. Бик көттем. Шуның өчен зур рәхмәт кем минең өчен галасап айтты. Сында әйткәндә Яңамың ул минең өчен зур мәктәп, чөнки без көн һайын репетициялар, бию әзерләнек. Шунда мин авна һайын үзем аранжировка яздым. Чөнки мин менә ошо проектта үзем аранжировкалар яздым. Уларга һәр авна һайын уларга кирәк. Нинди стильдә аранжировка эшләргә, шуның өчен күп эшләргә кирәк просто. Вот. Нәрсә ул синең өчен сәхнә? Минең өчен сәхнә ул только кайф, радость. Я несу только любовь и радость, дуслар. Любите друг друга, танцуйте, кайфуйте. Ты единорог. Когда-то я в ТикТоке был единорогом. Спасибо огромное. Рахмат, Туара, Рахмат, спасибо. Такие волосы прекрасные, красные. Держи нас, уфимский бурундучок. Ау? Держи нас, уфимский бурундучок. Молодец, Рахмат, спасибо огромное. Интилә менә 4 көн гөрләп шаулап Радикның концертлары бара бит инде, әйме? Менә шулай һәр көнне концерт булганнан соң арыйдыр, әйме? Бу тере кеше арымый булмас. Ничек итеп ял итәргә ярата ул? Нәрсә кирәк аның өчен яңадан күңелен тулыландырыр өчен, көч алыр өчен? Самое главное тынычлык. Вот сәхнәдән соң күрү, чтоб кешеләр аптыратмадылар, кибенсен, ял итсен и, конечно же, өйгә кайткач тоже аяклар арый, гел сикереп. И өйгә кайтып сразу ята да ятып тора. Главное, самое главное тәмле итеп ашатырга потом концерттан соң. Үзенең искиткеч үҗәтлеге, тырышлыгы аркасында шушындый меңләгән тамашачыларның мәхәббәтен яулаган үзебезнең Башкортстан горурлыгы Радик Юлякшин, Элвин Грей. Biz seni yaratабыз һәм biz синең белән горурланабыз. Хөрмәтле тамашачылар, сез үзегез күреп торасыз. Карагыз әле монда нинди чиратка басканнар. Үзләренең яраткан җырчылар Радик Юлякшинга бүләкләр бирергә, аңа теләкләр теләргә, искиткеч мәхәббәт Радикка. Без аны инделектән күрсәтәбез. Бирәк тә бәләки сабыйлар аны яраталар. Сабыйлар алар һәрвакыт сафлыкны, һәрвакыт чисталыкны сизәләр. Димәк, безнең Радикта саф, чиста, энергиялы, безнең якташыбыз, горурлыгыбыз, безнең яраткан җырчыбыз. Телевизор проша дусларыбыз. Үзегез күреп торасыз, Радик Юлякшинның концертларында хәзер кызлар да чыгыш ясый башлады. Күңелле һәм битәләк. Үзегез игътибарларга карагыз әле. Үзенчәлекле, нинди матур стильле, образлы Ами чыгыш ясый.
шулай менә тәнәфес арасында, җыр арасында чәчләреңне киптіріп, тирләреңне киптіріп өлгерә. Радик, хәлләр ничек? Әйбәт, киенеп өлгердем, самое главное. Кирләреңне сүртеп өлгердең, монда бар әле. Да, әзгенә калды. Үзең ничек, канәгатьме чыгышың белән? Конечно, халык вообще шәп. Халык, особенно балалар, монда әби ишелләнде килеп чыкты. Балалар да, әбиләр дә ярата дигән сүз бит. Юк, әлләнде дигәндә актер килеп чыкты, мин неожиданно. Юк, монда ышын әйткәндә төрле халык. Бәләкәйдән өлкәннәргә тикен, ну просто прекрасно. Просто әйбәт. Прекрасно, просто әйбәт, шулай инде сине. Олысы да кечесе дә ярата. Уңышлар! Хөрмәтле телевизор караучы дусларыбыз, сезнең каршыгызда Элвин Грей төркеменең бик үзенчәлекле шундый музыканты Эрнет Фаттахов. Дөрес әйттемме? Да, Эрнет Фаттахов. Сез кайсы яклардан? Абзелил Гафури яктан. Ого, мин инде сезнең образыгызга карабай, менә чәчләрегезгә дуслар карагыз, монда вообще креатив. Мин инде сезне чит илдән килгән бер музыкант дип торам. Ничек килеп эләктегез Элвин Грей төркеменә гомумән? Мин булып диджей туда-сюда, это геля-бегеля, и диджей, короче, я диджей, вот, и погнали, и вот я крутил, вертел и довертелся до... Сколько времени вы уже работаете у Радика Юлякшина? Я работаю уже полгода, вот, сейчас наш тур, то есть как бы только начался, и вот мы начинаем совместную деятельность такую, не только как диджей, я еще и продюсер, саунд-продюсер. Вот, мы как бы собираемся работать вместе туда-сюда, тегеляй-бегеляй. Сезнең образыгызга мен игътибар итәсе килгән, гомумән менә шушы образны үзегез теләп булдырдыгызмы? Сезгә инде мондагы җитәкчеләр шулай киңәш иттеләрме? Нет, это мой образ жизни. Я всегда был такой, остаюсь и буду оставаться таким. Я Раста Джой. Всем привет. Это Раста Джой. Ай-я кайфую, ай-яй-яй кайфую. Радик Юлякшинның концертында менә шулай сиритеп кенә тапшырып эшләп рәхәтләнеп кайфавай да менә дуслар. Монда һәр тамашачы кайфавай да. Бөтен зал гүрли. Радик Юлякшинның тамашачылар арасында без инде үзебезнең халык артисты Валид абый Ләмбәтовны очраттык. Хәерле кичләр, нинди хисләр кичердегез? Хәерле кичләр. Концерт бик охшаны. Радикның концертына килергә бик хыяллана идем. Ысынлап та шул тиклем әйбәт динамика, концерт шул тиклем әйбәт. Әле бына һуңгы елларда бындай да шәп концертты күргәнем юк иде әле. Афарин, Радик. Молодец. Синең өчен бик шатман. Мы знаем его с 18-го года, ходим на его концерты, он супер, все супер, концерт огонь. Ол біздің ұлыбыз, ғұмыр бойы яратамыз. Бәлекейлердің өсті қазір зор болмыз істейінді. Жорларға, биіктерге өрлісін. Молодец! Я приехала из Перми, я вот на 3-м концерте сегодня, а вообще на 13-м сольном концерте его. Я очень люблю его, обожаю, пишу ему стихи, читаю ему на сцене стихи. Я очень рада. Творчество обалденное, энергетика бешеная. Очень прямо приятно. Я всегда жду, вот он в сентябре должен к нам приехать в Пермь. Спасибо, что он у нас есть. Ответил Гани глупо. Душе ауылдан неге, душе ауылдан Йөріме бында, йөріме бында Душе ауылдан неге, душе ауылдан Йөріме бында, йөріме бында
Радик Юлякшин җитәкләгән проектның җиңүчеләре әле инде чыгыш ясыйлар. Радик, син канәгатьме? Чыгышлары белән? Әлбәттә, монда вообще халык просто таба алмаем. Халык прямо вот Уфы халкы, больше ни с кем не сравнишь. Это самый крутой. Hörmətli dostlar, Elven Grey konserti qızğanan qısa bara. Özünüz görüp turasınız. Qoşulub jırlaylar, deyilər. İndi Radик Юлякшинның көп jırlары xalq yoddan bilir. Zal birge jırşı bilen motor etib jırlayken, deyken demek. Bu xalq jırşısı. Dostlar, rahat. Aytib bitirgisiz мощная энергия. Концерт Алтушин Бакаев o'g'ina. O'xshaydi menga, men o'xshay. Молодец, Elven Radик Юлякшин. Boshqurtda motor etib, Oshnli konsertlari o'zimizga bilan rahmat. Ultiram bunda ko'ngilli, butala qora, butala yilmayan настроениялар butalanda bor, kayflar bor. Bir, iki, üç, hazır bütün sal Radик Юлякшинның telefonuna selfie yasab çıkışır. Sizler dostlar, birleşip. Bir, iki, üç. Уфа! Уфа, громче! Четвертый день, город Уфа. Спасибо огромное. Вы крутые, вы классные. Мы вас очень сильно любим. Это Уфа, Республика Башкортостан! Energetika, mındağı hisler, tağı da güveye, tağı da orta. Әлі тағы да өзінің бек шәп хит жыры башқара Радик Юлякшин. Уфтаныма жыры. Әйтірге керек уфтама жырына Радик яңа сұлғыш беріп, һәм бұл жырыны енді бәләкей генә нәни балалардан башлап олы яшьтәге апалары хәтер янәдән тагын исләрдән чыгып, янәдән тағы да көчлерәк мәхәббәт белән башкара башладылар. Радик, рәхмәт сиңа. Очень сильно любим. До скорых встреч. Пока-пока. Ну и напоследок, давайте. Уфа! Вы классные. Пока-пока. До скорых встреч. Спасибо, Родина моя. Менә шулай дуслар, шаулап, гөрләп Elven Greyның инде 4-нче көн концерты Уфа шәһәрендә тамам. Мондагы мега позитив энергия, мондагы көч, мондагы җыр, моңнар, мондагы көйләрнең вибрациялары әллә кайларга очып киткәндер, һәм телеэкраннар аша булса сезгә җиткәндер дигән теләктә калам дусларым. Шуның белән сертификат тапшыруы мин Роза Хайруллина бүгенге үзенең эшен тамамлыйбыз. Хәмидә дусларым, сезгә киләчәктә уфтанмыйча яшәп, һәрвакыт көчле булып, мәхәббәтле булып, рәхәтләнеп, шулай яшәүегезне, дәртләнеп яшәүегезне телибез. Радик, без сине яратабыз. Без сиңа киләчәктә дә уңышлар һәм инде безнең дөньябызның киң-киң майданнарын яуларга уңышлар
теләп калабыз.